Эфирда яңалыклар чыгарылышын башлап җибәрәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда мин Эльмира Шарифуллина булам. Бүгенге программабызда Эчке эшләр министрлыгы үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. У войны не женское лицо. Әлеге китапта 4 сугышчан хатын-кыз райондашыбызның язмышы сурәтләнә. Азнакайда Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең 1нче этабы бара. Хәзер әлеге һәм башка яңалыкларга якыннанрак тукталабыз. 10 ноябрь Эчке эшләр органнары хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Шушы уңайдан район һәм шәһәр мәдәният йортында тантаналы чара узды. Бәйрәм әнә шулай тынлы оркестр музыкасы белән башланды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин эчке эшләр органнары хезмәткәрләрен, ветераннарын котлап, алга табада булган традицияләрне арттырачакларына, антка һәм хезмәт бурычларына тугрылык саклап калачакларына ышаныч белдерде. Вы, не жалея своих сил, энергии, трудитесь на благо нашего города, на благо нашего района, и то, что наш район является передовым в Республике Татарстан. В этом, конечно же, огромная и ваша заслуга. Это главное спокойствие, безопасность наших граждан, которые вы обеспечиваете. И наш отдел всегда занимает в рейтинге высокие показатели. Район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Марат Сибагатов үз чыгышында шулай ук халыкның ышанычын аклап, намус белән эшләрбез дип белдерде. Алга таба күркәм хезмәткәрләргә эчке эшләр министрлыгының, шулай ук район башлыгының мактау кәгазьләре, рәхмәт хатлары тапшырылды. Бәйрәм чарасы яраткан артистларыбыз чыгышлары белән үрелеп барды. Православие динендәге райондашларыбызны шатландырып, күптән түгел генә ширкәү ачылган иде. Шуңа рәхмәт йөзеннән югары дәрәҗәле рухани епископ Мафиди район башлыгы белән очрашты. Алда сюжетыбыз шул хакта. Әлеге сөйләшүләр район башлыгының эш бүлмәсендә узды. Владыка, ягъни дәрәҗәле дини хаким гыйбадәтханә төзүдә зур көч һәм ярдәм күрсәткәне өчен район башлыгы Марсель Шайдуллинга дәрәҗәле бүләк епархия медале тапшырды. Соңыннан рухани ширкәү хезмәте белән таныштырып, алга табада шулай бергә-бергә ярдәмләшеп, тынычлык һәм татулыкта дус булып яшәргә өндәде. Әлеге сөйләшүләрдә Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та катнашты. У войны не женское лицо. Республиканың социаль-гуманитар проекты нигезендә төзелгән әлеге китап үз эченә сугыш газапларын кичергән хатын-кыз язмышларын сүрәтли. Әлеге китапка районыбыздан 4 сугышчан хатын-кыз кертелгән. Шуларның берсе Мария Федоровна Рыбалка. Ул фронтка япь-яшь кыз бала килеш 19 яшендә китә. Арык кына гәүдәсе белән яу кырыннан күпме яралы сугышчыны алып чыгып, коткарып, ярдәм итә. Күрсәткән батырлыклары өчен ул 2нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы ордены һәм медальләр белән бүләкләнә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аңа рәхмәт әйтеп әлеге китапны тапшыра. От имени всех ознакаевцев мы еще раз вас благодарим за победу, за то, что вы сделали для нашего города, для района, для наших детишек. Но мы продолжаем вот это все хорошее, все доброе. Икенче якташыбыз Ленинград блокадасының ашы, хәсрәтле көннәрен, ачлыгын, авырлыкларын үзе кичергән Римма Усманова. Район башлыгы аңа безнең өчен сез зур горурлык дип рәхмәт әйтеп, әлеге бүләкне, тарихи китапны тапшырды. Шушы китапны тапшырырга килдек без сезгә. Үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерергә. Рәхмәт. Хатын-кыз һәм сугыш. Юк, аларны берничек тә янәшә куеп булмый. Аның ачы хәсрәтле, күз яшьләре белән сугарылган авыр еллары китапларда, тарихи язмаларда гына калсын.
Азнакайның Каянкай балалар сәламәтләндерү һәм ял лагере Татнефть компаниясының социаль объектына кертелгән. Мәктәп укучыларының көзге каникуллары чорында биредә тәүге тапкыр экологик тәрбия юнәлешендә лагерь үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Тулырак алдагы материалда. Бер атна, ягъни 7 көн дәвам итә торган мондый лагерьга иң алдынгы актив төрле экологик проектларда, олимпиадаларда җиңү яулаган 200 укучы килде. Азнакайдан, авыллардан, Актүбә бистәсеннән, республиканың көньяк-көнчыгышында урнашкан башка шәһәрләрдән җыйналган балалар бергә дус-тату булып, аралашып, атна дәвамында эко-проект программасын эшкәрттеләр. Һәр төркемнең үз юнәлеше бар. Мәсәлән, су, җир, электр һәм башкалар. Безгә монда бик ошый, чөнки ял белән бергә төрле мастер-класслар, тренинглар үтәбез, проект әзерлибез, диделәр балалар. Бу лагерьдә бик кызык. Безне яңа әйберләргә өйрәтәләр. Без һәр көн проектлар уйлап чыгарабыз. Аларны яңадан кич белән яклыйбыз. Отрядлар каршында. Мин бик бәхетле. Әлеге гадәти булмаган юнәлештәге лагерь сменаларын оештыручы Татнефть гамәви җәмгыяте. Бу әле безнең беренче зур проектыбыз. Алга табан кышкы һәм язгы каникулларда тагын да яңа проектлар планда бар, диде Татнефть компаниясының балалар лагерьлары программаларын эшләүче Анатолий Мерзляков. У нас помимо того, что мы разработали программу, у нас еще будут приезжать специалисты. Бездән башка белгечләр дә килеп, биредә цифрлы технология буенча төрле мастер-класслар үткәрәчәк. Шулай ук мәктәпләрдән биологик класс укытучылары бирегә килеп, үз лабораториялары хакында сөйләячәк, үсемлекләрне үрчетү хакында мәгълүмат бирәчәкләр. Балалар экологияның ни дәрәҗәдә мөһим икәнлегенә, табигатьне сакларга кирәклегенә тагын бер кат инаналар. Шулай ук калдыкларны эшкәртергә кирәклеген аңлыйлар. Балалар аша өлкәннәргә дә шуны җиткерү бурычы тора бүгенге көндә. Иң куанычлысы, балаларга монда бик ошый. И самое отрадное, что детям это нравится и им интересно. Для нас, как работников, это очень необычно, потому что световой день короткий. Бу смена безнең өчен дә бик яңа. Көн кыска, барысы да башкача. Балаларны 6 тапкыр ашатабыз. Азнакайдан, Лениногорскидан, Нижнекамскидан, Казаннан килгән балалар бар. Төрле экологик программаларда, проектларда җиңү яулаган балалар бик күп. Аларга бу смена бүләк булып тора. Балалар бер-берсенә тартылалар, дус тату аралашалар. Аларга бик күңелле. Авылдан килгән балалар да бик күп. Алар хезмәт яраталар. Саф, чиста татар телендә сөйләшәләр. Без дә алардан өйрәнәбез. Әти-әниләр шалтыратып, хәлләрне белешеп торалар. Атна ахырында һәр төркем үз проектын яклады. Әлеге смена балаларга файдалы да, кызыклы да булыр дип өметләндек. Ил күләм халык санын алу ахырына якынлаша. Ниндидер сәбәпләр аркасында җан исәптә катнаша алмаганнар өчен әле 2 көн вакыт бар. Шуңа күрә ашыгыгыз. Бу көннәрдә республикада Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгенең беренче этабы сайлап алу туры бара. Безнең районыбызда да мондый бәйге уздырылды. Җәлил укулары бәйгесе безнең районда да оешкан төстә башланып китте. Шәһәребезнең балалар иҗаты үзәгенә берничә дистә бала үз осталыкларын күрсәтергә җыелды. Бурын заман булганды бер бабай, 3 баласы булган, 3-үсе дә малай, тик үзара улап тотурмаганнар, берсен-берсе һаман суккан, хурлаганнар. Үләр көне җиткәч, балаларны бабай үз янына дәшкән. Үстенә бәйләп, үз себеркәй биргән. Муса Җәлил шигырьләрен тыңлаганда татар халкы өчен горурлык тоясың. Алар батырлыгына сокланасың. Бу олысы да, кечесе дә өчен шулай. Бәйгегә килсәк, ул ел саен нәфис сүз белән кызыксыну, шигъри сүзнең матурлыгын, ахаңын тою максатыннан уздырыла. Бәйгедә 3 яшьтән улырак булган һәр кеше катнаша ала. Ярышта ел саен тетрәндергеч вәхшәт, ана күңеле, кызыл ромашкалар, чәчәкләр кебек шигырьләрнең йөзләрчә балалар яттан сөйләп җиңү яулыйлар. Районыбызның 90 яшен һәм аннан да өлкәнрәк булган күркәм кешеләрен хөрмәтләү дәвам итә. Алдагы сюжетыбыз шул хакта булыр. Шундыйларның берсе юбиляр Зәйтүнә апа Хакимҗанова. Аны улуг юбилее белән район башлыгы Марсель Шайдуллин шәхсән үзе котлап, рәхмәт әйтеп, районның 90 еллыгы медален тапшырып, иңнәренә шәл яулык япты. Зәйтүнә апа гомеренең бик күп елларын сәүдә системасында эшләп, соңыннан шәһәребезнең интернат мәктәбендә хезмәт куеп, лаеклы ялга чыга. Районыбызның шундый озын гомерле юбилярларын котлаулар дәвам итә. Спорт хәбәрләренә туктыйбыз.
Азнакайда шахмат уены осталыгына ирешү максаты белән мәктәпләрдә, клубларда шахмат зоналары ачылган иде. Һәм анда күпләр бик теләп шөгыльләнә. Алда күрсәтеләчәк сюжетыбыз да шахмат белән бәйле. 10 ноябрь көнне шәһәребезнең шахмат клубында муниципаль хезмәткәрләр арасында шахмат турниры ачылды. Анда 10-гә якын хезмәткәр үзләрен шахмат уенында сынадылар. Турнирны ачкан район башлыгы урынбасары Роза Галиева уеннарда катнашучыларга уңышлар теләп, тренер Серин Салиховка истәлек бүләге тапшырды. Шахмат уены кешенең уйлау, фикерләү сәләтен арттыра. Шуңа күрә мондый дахилар уены муниципаль хезмәткәрләр өчен аеруча файдалы. Атна сайын шимбә ярминкәләре булып уза. Аның чираттагысында без дә булып кайттык. Мәйданда гадәттәгечә кеше күп иде. Сәүдә итүчеләр арасында җирле фермерлар белән бергә шәхси хуҗалыклар да бар иде. Биредә алар җитештергән азык-төлек мулдан иде. Сатучылар азнакайлыларга ит, балык, сөт ризыклары, он, ярма, яшелчәләр һәм бал тәкъдим иттеләр. Һәр атнаны шушы нигә чыгам, bütün товарлары бик уңайлы, бик сифатлы. Итләре бик матур, бик тәмле итләре. Һәр вакытны алабыз. Шу итләре яшь танал ите алдык менә. Шимбә ярминкәләре алга таба тагын да дәвам итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшырубыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.